Hayırlı irteler barşağızga da tilep tapşırууну başlayбыз. Һәм беренче кытлау сәламен хөрмәтле милләттәшебез Караев Сәлимҗан Рәхимҗан улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Равилә Рәхимҗановна, кызы Рита, кияве Рамис, кайнанасы Сания Исхаковна, бажалары Исмаил тормыш иптәше Рәкибә Әхмировлар, Рөстәм тормыш иптәше Наилә Усмановлар гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген бу тормышта чын ир-ат исемен аклап чыга алган сөекле тормыш юлдашым, үрнәккә куярлык әткәебез, кадерле киявем, хөрмәтле бажабыз күркәм юбилеен билгеләп үтә. Якыныбыз турында никадәр генә җылы сүзләр сөйләсәк тә аз булыр. Без яшьли кушылганда ук тормыш иптәшем бик җитди һәм тырыш булуын күрсәтте. Гаилә башлыгы буларак ул бик тыйнак, кирәк чакта кырыс һәм ышанычлы да булды. Татлы балабыз тугач, ул аның өчен чын әти була алды. Бар эштә дә анарга үрнәк. Хезмәт юлы да аның намуслы. Бер генә көндә тынгы белми яшәгән якыныбыз артында без гомере буе ышанычлы кыя артында булгандай яшәдек. Шуңа өебезне дә булдырдык, балабызны да укыттык. Кадерлем, рәхмәт сиңа, миңа хатын-кыз бәхете бүләк иткәнең өчен. Раббым, барлык оныкларыбыз кайрылмасын, бәхетле булып, бала-оныклар казанышларына сөенеп, озак яшигәле. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә, үзе сөеп тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куарышын, Аллаһ бирер безгә нәсебен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, әти-әни, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Әти, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмче, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде мин үз гаиләм белән яшәсәм дә, син әни белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыглы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әни белән без балаларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әни белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Сәлимҗан Рәхимҗанович, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм кардәшләрегез сезгә дип күркәм җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Аккан сулар кебек, әлегенә идең яшьлектә. Моңсуланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеяң белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Мәхәббәтнең татлы җимешләре бүген сиңа терәп тормышта. Янәшәңдә дуслар, туганнарың, сакланырлык синең язмышка. Алтын төсле матур бер чырың, юбилей
Güzel şırın bәхет ağaçının Жимешlerin татыр вакыты Яшә җирдә изгелекләр